Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 3 июнь, дүшәмбе. Студияда сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлыйм. Тапшырыбызның иҗат төркеме белән бергәләп, безнең белән булган тамашачыларга мотор эшлекле атна, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди кызыклы, үзенчәлекле вакыйгалар белән кирип калган икән, бергәләп шуны карап китербез. Җайланмаларына әйләнеп кайталар. Бүген үзенчәлекле мәхәббәт барысында җиңә дип аталган бәйрәм. Борынгы грек философлары берничә мәхәббәт төрләрен айырып чыгарган. Аларның һәр кайсы айрым эмоциональ буяулар белән билгеләнә. Шулай итеп, абыйлы, энеле һәм сеңелләрнең мәхәббәтләре, балаларның һәм ата-аналарның мөнәсәбәтләрен, җылы партнерлык мөнәсәбәтләрне күздә тотыла. Алар дуслыкка караганда күбрәк билгеләнә. Мәхәббәт явызлыкны һәм куркуны җиңә. Кояш нурлары караңгылыкны яктырткан кебек тарата. Үлемне, очраган теләсә нинди каршылыкларны да җиңәргә сәләтле ул мәхәббәт. Ямлы җәй айларының башлануын билгеләп, балаларның көтеп алынган яллары җитте. Алар күңелле, тыныч, файдалы һәм матур үтсен иде. Бала-чагалы йорт җимешле агач кебек ди татар мәкале. Һәрберебезнең дә нарасыларыбызга матур тормыш, якты киләчәк телисебез килә. Гаиләдә салынган кыйммәтләр, әхлакый тәрбия турында сүз алып барганда, буыннар чылбырын өзми дәвам итү, ата-бабаларыбыздан килгән гореф-гадәтләребезне саклау турында онытырга ярамый. Булар барысы да гаиләдә салына. Яшәү сәнгате мәдәни арту мәйданчыгында гаилә елына багышланган берничә буын вәкилләрен берләштерүче үзенчәлекле күргәзмә урын алган. Аны без дә карап кайттык. Яшәү сәнгате мәйданчылыгында уздырылучы йөзләгән чаралар арасында гаилә елына багышланнары да читләтеп узмый. Биредә күптәнге дуслары Саба район үзәгендә урнашкан балалар сәнгать мәктәбе белән берлектә башкарылган матур гына күргәзмә урын алган. Бу иҗади гаиләләр генә түгел, иҗади нәселләр проекты. Ул шигелгән эшләрнең нинди спецификасы бар. Һәрбер эшне бер гаилә ясаган. Ул ничек әби, бала, әни, менә шул эшәр кеше. Менә аларны без бүген монда чакырдык, үзебезгә кунакка, чөнки без һәр вакытны да бөтен күргәзмәләрдә ул балаларны байлар сабасыннан чакырабыз. Аларга менә дипломнар бирәбез, аларга экскурсиялар ясыйбыз. Бу юлда инде без менә шулай эшләргә булдык. Гаиләләр белән эшләү без педагогларның туры бурычы. Менә быелгы гаилә елы 2024 елны истәлекле бер проект белән чыгыш ясыйсыбыз килгән иде. Әниләргә тәкъдим иткәч, алар ризалашып кабул иттеләр һәм без чигү юнәлешен сайладык. Чигү төрен сайлау юкка гына булмады, чөнки бу безнең татар хатын-кызларның яраткан кул эшләре. Сәнгать гаиләдәге мөнәсәбәтләрне ныгыту, берничә буын вәкилләрен тагы да якынайту өчен менә дигән чара. Уйлап карагыз әле, менә бу искиткеч чигүл рәсемнәргә 3 буын кеше һәм 3 айга кадәр вакыт киткән. Гаиләдә әлбәттә инде ярату, хөрмәт булырга тиеш, һәм инде ул ничектер балаларың белән әйбәтрәк аралашыр өчен ниндидер хоббилар булырга тиеште булды. Менә мәсәлән бүгенге көндә без күрәбез, менә бу чигү эшләр белән бәйле, мозаик эшләре белән бәйле, чөнки гаиләләр ясыйлар ул әйберләрне. Монда менә безнең инде мәдәни агарту проектына турында әйтсәк, монда бит безнең лекцияларга да шулай гаиләләп килә башладылар. Ирләр, хатыннар, балаларын хәзер алар үсеп баралар бергәләп. Минемчә, анда әйберләр берләштерә гаиләне. Безнең бүген күргәзмәдәге эшебез гжель стилендәге панно. Без аңа гаилә агачы дигән исем бирдек. Бу эш өстендә безнең әбибез, минем әни була инде, Ясминәнең әбисе, Ясминә үзе һәм мин катнаштык. Без әбибез белән менә бу чыпчыкларны һәм яфракларын үзебез тегеп куйдык. Безнең әби электән тегү белән шөгыльләнә. Ул тегү эшен эшләде, Ясминә асу-марсының укытучысы белән чигү өлешен эшләделәр, бәйләү өлешләрен, менә бу агач, чәчәк өлешләрен мин эшләдем. Монда эшләр гаиләне бик ныгыта, чөнки Алсу-Марсны безгә бу эшне тәкъдим иткәч, без бик бөтенебез бергә күмәкләшеп, илһамланып, шушы эшкә тотындык. Ясминә үзенең идеяларын тәкъдим итте, мин үземнекен, әбиебез үзенекен, әтиебездән бик катнашты, ул безгә рама өлешен ясап бирде һәм ахырдан инде тышлау өлешләрен эшләште ул.
Әби бабай, әти-әни гаилә тыкысы булса, балалар гаилә кызгысы. Буыннан буынга күчеп килгән горыф-гадәтләр арасында халкыбызның шигу усталыгы зур урын алып тора. Бу гаиләләрдә моны яхшы беләләр. Күргәзмәгә әзерләнгәндә туган як табигатына өстенлек биргәннәр. Таләпчән Казан тамашачысы хозурына иң оста итеп тамбурлы, шумай шигу үрнәкләре белән башкарылган эшләрне алып килгәннәр. Аларга карап хәтта шикләнеп тә куясың. Җепләре бер-берсенә шул кадәр тигез яткан, куллар түгел, машина чиккән диярсең. Туган як, табигать ул бала чактан башлана бит инде. Без балалар белән эшлибез. Аларның да табигатьнең матурлыгын күрү, аны саклау, хөрмәт итү булсын иде балаларда да. Татар кызы ул чисталыкны ярата, матурлыкны күрә белә. Менә бу хас сыйфатларны балаларда тәрбияләсе килә. Алар шуны күреп үссеннәр иде. Яз билгесе һәм изгелек үрнәге булып саналган ландышларны әле яңа гына 1нче сыйныфны тәмамлаган Сылу әнисе Лилия белән чиккән. Күргәзмә өчен башкарган тагы бер кул эше Тастымал шулай ук таң калдыра. Илһам килгәндә мин чигәдә алам. Уйнарга да вакытым минем бар. Төсләрен сайлап, нинди төсләр безгә кирәк булачак. Аннары канвага рәсем төшерәбез. Без башта нинди чәчәкләр ясыйсыбыз килә. Интернетта ярдәмгә килә инде. Үзенчәлеклерәк, табигатьтә үсә торган кырыр болын чәчәкләрен шигәргә күбрәк яратабыз. Шуларны төшереп рәсемгә. Ахырдан төсләр сайлап, шигү эшенә керешәбез. Мин бу эшне дөресен генә әйтергә кирәк бер ай. Чөнки көн сайын чикмисең, илһам килгәндә, вакыт булганда, ничектер теләк булганда инде яратып шигелә торган эш бит. Кәефең булмаса шигәсе килми ул. Нәрсә кәеф булганда гына инде янып тора торган төсләр кулланып эшлисе килде. Алла бирсә, аш бүлмәсенә стөл япкыч итеп кулланырга җыенабыз инде. Жәлләмичә шунда тотыр. Минем әнием тормышында бик якын урын алып тора. Аның киңәшеннән башка бер нәрсә дә эшләмибез без. Һәр эшкә алынсак тагын әни белән киңәшләшәбез. Шулай балалар да әбиләр белән киңәшләшеп эшлиләр. Бу юлы тагын менә ни шушындыйрак чәчәк, шушындыйрак җиргә дип, ул әйе матур була кызым дип куәтләп җибәреп, илһамландырып тора безне. Татар халык телендә егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз дигән мәкаль бар бит. Бу мәкаль хатын кызга да минемчә бик туры килә. Тормыш иткән вакытта хатын ролендәме, син әни ролендәме, өйдә эне тота белү бик кирәкле шөгыль. Берәр нәрсәң тишелеп киттеме синең, ямыйсы бармы, рәтләп җибәрәсеме, сүтелеп киттеме? Әз генә сүтелсә дә киемне тотып атасы түгел бит инде ул. Рәтләп җибәреп буланы, яңа тормыш өреп була. Кыскартырга әйбер кирәкме? Әгәр дә син кул эше беләсең икән инде, бу синең өчен бик файдалы. Экономный вариант дип әйтсәң дә була иде. Шушыны күреп бит инде без үзебез әниләрдән өйрәндек. Хәзер балаларыбыз да бездән күреп үрнәк алсыннар ие. Аларны шулай ук тормышта уңышлы, эшчән кешеләр итеп үстерәсе килә бит инде. Безнең төп максатыбыз тәрбияле, эшчән балалар калдыру. Яхшы хатын, тәрбияле эшчән әни, яхшы дус. Менә бездән шушы үрнәкләрне күреп шулай итеп өйрәнеп үстеннәр инде алар. Иҗади гаиләләрне күргәзмәгә илһамландыручы Алсу Марс кызы Шәһвәлиева үзе дә дәү әнисен, аның белән узган бала чагын зур җылылык белән искә ала. Бала чак хатирәләре үземнең кичкенәдән кул эшләре белән истә. Мәктәптән кайтканда мин әбием янына кереп, пишкаймаклар белән чәй эчеп, карлыган, шия вареньялар белән чәй эчеп, аның чиккәнен карап, аның әкиятләрен тыңлап үскән бала. Ул менә ничектер шундый күңелдә истәлекле бик хатирә булып калган. Кызы Алияны да Алсу ханым сәнгатьле итеп үстергә тырыша. Шуңалар яшәү сәнгатендә узучы иҗади очрашуларда еш кунак була. Шундый кичәләрнең берсеннән соң яшь кызның күңелендә яшеренеп яткан иҗади чаткылары уянып китмәсенме?
Шундай бер очрашулардан соң мин шопер тегәсем килде. Төрле киемнәрдән, алкаларыннан бизәкләрен алып, шундай алка үрнәген ясыйсым килде. Без түгәрәктә төрле орнаментлар чигәбез, уенчыклар, тастымалар. Мин өйдә булганда кич белән чигергә яратам, чөнки ул мине расслабляет. Әминә Әниса Альбина белән күргәзмәгә әзерләгән эшләрен табигать китабы дип атаганнар. Зинанда менә чын-чынлап табигать төсләре кулланырга тырыштык. Бу эшне инде гаилә белән эшләп дип әйтә алам. Буш вакыт табып, кичләрен Әминә белән бергә чиктек, тутырып чиктек һәм француз чигүдә кулландык. Бу инде гаилә җепләрен ныгытудыр дип аңлыйм мин. Бу бик кирәкле бала тәрбияләүдә, чөнки алдагы тормышта үзенең гаиләсе булгач, үзенең балаларына да шуны шул эшкә өйрәтә ала. Зариповларның гаилә бәхет ачкычы дигән эшне яшәешнең төп мәгънәсе тормыш девизы итеп алып булыр иде мөгаен. Бүгенге көндә бит инде гаилә һәрбер кешенең ул олы таянышы, шулай бит. Гаиләдә минемчә кайгырту, ярату, ихтирам итү дигән хисләр булса, бу гаилә инде бәхетле гаилә дип санарга мөмкин. Һәрбер кешегә бүгенге көндә эштән арып кайтканда, өйгә кайтып, җылыныр өчен, көч җыер өчен бер почмак булдыру кирәк, шулай бит. Шуның өчен үзеңнең гаиләсендә бәхетле булган кеше генә бәхетле булалар дип саныйм. Зариповларның гаилә бәхет ачкычы дигән эшне яшәешнең төп мәгънәсе тормыш девизы итеп алып булыр иде мөгаен. Күргәзмә урнашкан яшәү сәнгате проекты үз тарихының икенче дистәсен генә ваклап килә. Шуңа да карамастан үзләре дә инде күптән бер дус тату гаиләгә әверелгән. Менә бер гаилә шикелле яшибез. Безгә менә яңа кешеләр килә. Безгә һәр көн яңа кешеләр килә. Алар менә киткәндә әйтәләр, без ничектер гаиләгә эләккән шикелле булдык дип. Шәп. Менә кешеләр үзләрен шулай дип хис итәләр. Менә безнең менә түгәрәк өстәлебез дә. Аны бөтен кеше бик ярата. Ул гел менә бик күп талантлы, кызыклы кешеләрне җыя. Менә бер гаилә шикелле кешеләр утырып безнең шулай шәйләр эчәбез бергә. Бу безнең традиция. Гаилә матур, нык булса, тормышта түгәрәк, илдә нык була. Тормышыбызны матурлык белән бизәүче гүзәл затларга олы рәхмәтләребезне белдереп, әфәрин диясе генә кала. Шунлап яшәү өчен җирдә кирәк ярату гына, хисләреңне бар дөньяга сөеп тарату гына. Нәҗибә Сафина. Сез хәерле көн Татарстан тапшыруын карыйсыз. Матур көн теләп дәвам итәбез. Картлык буенча лайыклы ялга чыгу өчен стаж җитмәсә ни эшләргә? Бу пенсия билгеләмәү өчен нигез була аламы? Моны ничек төзәтергә? Бу һәм башка сорауларга Татарстан социаль фонды баш белгеч эксперты Алсу Мәрдиева җавап бирә. Шушы картлык буенча пенсияга чыгуын стаж җитмәү, коэффициент җитмәү бу әлбәттә инде рәсми рәвештә эшләмәгән кешеләрне кагыла. Керемнәре күп, кайберләренең хезмәт хаклары да әйбәт, ләкин үзләренең счетларына кертем юк, димәк коэффициент та юк, стаж да исәпләнми. Мондый очракта яшь бара, стаж җыелмый, мондый очракта нишләргә мөмкин? Бу очракта безнең социаль фондында каралган ирекле взносы дип әйтәсем килә инде, сатып алырга мөмкин. Аның өчен социаль фондына барып, гариза язасыз, да һәм инде шушы стаж һәм шәхси коэффициентларны сатып алырга мөмкин. Шу ирекле кертемнәрнең иң азы 50 меңнән башлап һәм иң күбе 406 меңгә кадәр түләргә мөмкин. Һәм шушы сумманы түләгәч, сезнең 1 ел стажыгыз барлыкка килә һәм шушы коэффициентлар да тупланып барачак. Шул ирекле кертемнәрне сатып алганда шуны әйтәсем килә, монда да шикле вариантлар бар, чөнки әйтик пенсияга кирәкле стажның яртысын гына кеше сатып ала. Әйтик 15 ел стаж кирәк икән, димәк 7-5 елны гына ул үз акчасы белән сатып ала. Калганын инде ул инде эшләп алырга тиеш. Бала чакта көннәр сузылса, картлыкта оча диләр. Тормыш дигән мизгелнең ничек узуын үзебездән тора бит. Көнегез матур үтсен өчен аны матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән,
имин булыгыз.